Тора коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар индексацияләнә. 1 июльдән Татарстанда коммуналь хезмәтләрнең бәясе үзгәрә. Бәяләр арту су белән тәэмин итүгә, су бүлегә, газга, кайбер башка хезмәтләргә кагыла. Теманың дәвамы киләсе язмада. Август айында тора коммуналь хезмәтләргә түләүләрдә үзгәрешләр көтелә. Казанда яшәүчеләр тарифларның артуын июльдә үк сизәчәк. Индексация башкалада 13, республикадагы 57 муниципаль берәмлек өчен 9,2%-ка тигез. Это две составляющие. Это объемная составляющая и тарифная составляющая. За тарифную составляющую отвечает Госкомитет как орган. Тарифның бер өлеше хезмәт күрсәтүләрдән файдалану күләменнән чыгып, икенчесе норматив буенча исәпләнә. Төзелеш министрлыгында узган түгәрәк өстәлдә дә тарифлар буенча фикер алыштылар. Июль айыннан соң Татарстан тарифлар буенча Идел буе төбәкләре арасында уртадагы зонада була. Мы среди городов-миллионников находимся на 14 месте. Без тарифлар күләме буенча миллион һәм аннан да күбрәк кеше яшәгән шәһәрләр арасында 14нче урында торабыз. Бу башка төбәкләр белән чагыштырганда күпкә тотрыклы дип санала. Яңа тарифлар буенча суның 1 кубометры 2 сум 50 тиен тора. Су бүлүгә 28 сум тотыла. Арифметика шундый. Әйтик, 6 кубометр су кулланганда кеше 14 сумга күбрәк түли дип аңлаттылар водоканал вәкилләре. Су, канализация һәм җылылыкка тарифларны һәр муниципаль берәмлектә хезмәт күрсәтүчеләр көйли. Газ, электр энергиясе тарифлары бөтен республика өчен бердәм. Барлык төр коммуналь хезмәтләрнең яңа бәяләрен тарифлар буенча дәүләт комитеты сайтында белергә мөмкин. Аз керемле кешеләргә социаль ярдәм күрсәтү дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Татарстан яңалыклары.